Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгінгі тапшырудың төп темалар хакында. Шәһәрне басып алган начар иснең сәбәпләре нинди? Экология белгечләре тикшерү нәтиҗәләрен игълан итте. Машинаның хуҗасы квартплатасын вакытында түләмәгән. Суд приставлары һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре бергә бурычлылар белән көрәшә. Шәһәр казнасына өстәмә акча кергәне 70 миллион сум акчаны нәрсәгә тотачаклар? Хәбәрчебез ачыклады. Шаллага бөтен республикадан командирлар җыелды. Бүген шәһәрдә яшь армиячеләрнең слеты үтте. Начар ис каян килә? Инде 3 көн дәвамында Чаллы һәм Алабуга халкын әлеге сорау борчый. Экология министрлыгына шикаят язучылар да бар. Белгечләр иснең сәбәбен ачыклау белән шөгыльләнә. Шәһәрдәшләрнең дә бу нисбәттән үз фаразлары бар. Менә шул пожардан инде пожар. Анда бит нефтебаза җанга бик каты зур. Аны тегендә инде химия. Какая-то химия, может, не знаю, канализация где-то, может, пробила. Мое мнение, это, наверное, запах исходил. Минем фикримчә, бу ис кошчылык фабрикасыннан яки ит комбинатыннан килә. Бигрәк тә 62-нче комплекс тирәсендә сулыш алырлык түгел. Үзем шунда яшим. Экологлар һаваны тикшерде. Автомат контроль станциялары ярдәмендә 5000 тирәсе анализ, күчмә лаборатория белән 20ләп проба алдылар. Нәтиҗәдә һавада матдәләрнең нормадан артып китүе ачыкланды. Белгечләр әйтүенчә, моның сәбәбе нигездә терлекчелек комплексларында технологияләрнең үтәлмәве. Ксилол һәм толуол матдәләрнең нормадан артык булуы ачыкланды. Хәзер без кайсы терлекчелек комплексларында закон бозуларын тикшерәбез. Инде ис чыганагына түгел, закон бозучыны эзлибез. Суд приставлары бурычлыларны эшкә бара торган юлларында саклый. Алар ЮХИДИ инспекторлары белән берлектә атна сайын рейдлар уздыра. Бүген ярты сәгать эчендә 10ннан артык машинаны туктаттылар. Берәүләрне кире җибәрсәләр дә, башкаларны җаваплылыктан качып котыла алмый. Бурычлыларны вакытында түләмәсәң, нинди җәза каралганы безнең иҗат төркеме ачыклады. Бурычлы машиналарны махсус камера аша беләләр, номерларын карап базадан тикшерәләр. Әгәр машина йөртүченең бурычы бар икән, рация буенча хәбәр килә. Константин Сабанов үзен ни өчен туктатканнарын аңламадым ди. Аның документларын тагын бер кат база аша тикшергәч, шәһәрдәшебезне җибәрделәр. Считали нужным остановить. Ни өчен туктатканнарын белмим. Бәлки түләнмәгән штрафларым бар дип уйлаганнардыр. Әмма бурычларым юк, шуңа яңадан җибәрделәр. Кайбер машина хуҗаларын туктатсалар да, бурычлар аларныкы түгеллеге ачыкланды. Машинаның хуҗасы квартплатасын вакытында түләмәгән. Түләде, квитанцияны килеп бирергә кеше юк. Беләләр инде телефоннан звонит. Бурычлылар арасында торак коммуналь хуҗалык хезмәтләре өчен түләмәүчеләр дә бар. При вас остановили машину. Әле генә бер машинаны туктаттык. Ул паритет идарә итүче оешмага 27 мең сум тиеш. Түләүдән баш тартты. Документларны суд приставларына калдырды. Машинасына утырып китте. ЮХИДИ инспекторлары бу хакта кизү торучы бүлеккә шалтыратып әйтте. Инспекторлар штрафларны вакытында түләргә киңәш итә. Бу очракта 50% ташлама каралган. Административ штрафларны вакытында түләмәгән өчен машина йөртүчеләргә әлеге штрафның 2ләтә күләме түләргә, яисә административ арест 15 тәүлеккә хәтле, яисә махсус эш каралган 50 сәгатькә кадәр. Юл приставы проекты нәтиҗәле дип белгечләр, шәһәрдәшләр исә үз мөлкәтләреннән колак кагырга теләмичә, бурычларын урында ук түләргә ашыга. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Шәһәрдә игътибар балалар исемле операция башланды. Аның максаты балалар катнашындагы юл һәлакәтләрен булдырмау. Кагыйдә бозучы бәлиг булмаганнарга карата да игътибар артты. 16 сентябрьгә кадәр ЮХИДИ инспекторлары җәяүле юлларында юл йөрү кагыйдәләрен бозучыларны терки. Инспекторлар әлеге акция барышында автомобильдә балаларны махсус утыргычта йөртмәүчеләрне дә күзәтәчәк. На сегодняшний день у нас в городе зарегистрировано. Быел шәһәрдә 96 юл һәлакәте теркәлде. Шуларда 102 бала зыян күрде. Төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алды. Шуңа күрә ЮХИДИ идарәсе юлда балаларга карата аеруча игътибарлы булуларын сорый, аеруча ишек алларында. Чөнки эссе көннәрдә балалар нигездә ишек алдында ял итә, көтмәгәндә юлга чыгарга мөмкиннәр. 7 ай дәвамында шәһәр казнасына өстәмә 70 миллион сум акча кергән. Шул сәбәпле декабрь азагында кабул ителгән шәһәр бюджетына үзгәрешләр кертелде. Үзгәрешләрне кабул итү өчен шәһәр советының чираттан тыш 10нчы утырышы узды. 70 миллион сум акчаны нәрсәгә тотачаклар? Утырышта Гүзәл Шихапова булып кайтты.
Башкарма комитет өстәмә керемнең 24 миллионын трамвай юлларын тотуга һәм ремонтлауга сарыф итәргә тәкъдим итте. Шәһәрдә электр транспорты юллары 116 чакрымны тәшкил итә. Я бы хотел сказать, что разговор ведется не о тех новых трамвайных линиях, которые сегодня... Сүз яңа трамвай линиялары турында түгел, төзекләндерү 80-70 елларда төзелгән линияларга кирәк. Депутат Владимир Василов әлеге тәкъдим белән килешмәвен белдерде, әмма Наил Мәхдиев бу карарны нигезле дип аңлатты, чөнки трамвай юллары шәһәр карамагында. 103 километра 640 метров трамвайных путей, к сожалению... Трамвай юлларының 3 чакрым 640 метры 2016 елда гына шәһәр карамагына күчте. Без 3 чакрым юлны шәһәр балансына күчердек. Шуңа күрә алар өчен без җаваплы. Шәһәрдә трамвай юллары дөрестән дә начар хәлдә дип хупладылар КАМАЗ оешмасы вәкилләре. Аеруча кыю заводына алып бара торган юллар куркыныч диялар. В том состоянии, в котором находится ветка, допустим, в сторону литейного завода, и какие проблемы мы сегодня там испытываем, там за прошлый год только несколько сходов трамвайных. Трамвай с линии зафиксировано, и обязательно нужно производить текущий ремонт, потому что иначе в следующем году мы столкнемся с проблемой, когда туда нужно будет вкладывать еще большие средства и производить капитальный ремонт. Коллега про сход говорил. Самое страшное, что может случиться, не дай бог, это сход. Потом никаких денег не нужно будет. Это первое. Второе, вот очень ориентировочно, для того, чтобы путевое хозяйство функционировало, его необходимо обслуживать ежемесячно, раз в 2 месяца, согласно нормативам. Нужно порядка 4 миллионов в месяц. Ике депутат каршы булса да күпчелекнең фикерен искә алып, трамвай юлларын ремонтлауга 24 миллион сум акча бөлү турындагы карар кабул ителде. Сессиядан соң аукцион узачак, шуннан соң гына әлеге эшләрне башкаручыны сайлаячаклар. Ремонт эшләренә сентябрь башында тотынырга ниятлиләр. Өстәмә керемнең иң күп өлешен 46 миллион сумын җиңү паркындагы капиталь төзекләндерүгә юнәлтәчәкләр. Проект буенча реконструкция 182 миллион сумга төшә. 100 миллион сумны республика бүлеп биргән иде, әмма ремонтны төгәлләргә бу акчалар гына җитмәде. Для завершения капитального ремонта Парка Победы необходимо 82 миллиона 726 тысяч рублей. Җиңү паркындагы реконструкцияны төгәлләр өчен 82 миллион 720 мең сум акча кирәк. Бүген утырышта капиталь төзекләндерүгә 46 миллион 93 мең 650 сум бүлеп бирергә тәкъдим итәбез. Смета документлары тикшерелгән, финанс министрлыгы тарафыннан хупланган. Шулай да җиңү паркында тулаем төзекләндерүне тәмамлар өчен тагын 36 миллион сум акча кирәк булачак. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Бүген Җиңү паркында реконструкция эшләре тәмамлану алдында. Август азагында сентябрь башында шәһәрдәшләрнең ял итү урынын тантаналы төстә ачарга тиешләр. Шәһәр көне зурлап республика көне белән бергә 30 августта уздырылачак. Бу көнне Җиңү паркының мемориал зонасында Т-34 танк урнаштырылырга тиеш. Хәзер сугыш чорының легендар утлы коралы Санкт-Петербургта реконструкциядә. Моннан тыш аның янында тагын бер легендар танк урнаштырылачак. Также мы ждем танк Иосиф Сталин. Без Иосиф Сталин танкында көтәбез. Аны бераз соңрак кайтартабыз. Барлык шәһәрдәшләрне танк куелу тантанасына чакырам, чөнки бу безнең өчен мөһим вакыйга. Шәһәрдәшләр бу хакта үзләре сорады. Ул бөек ватан сугышы символы. Аны блокададан соң Ленинград якларыннан табып алдылар. Чаллыда Олимпийский дип аталучы яңа тукталыш барлыкка килде. Автозавод проспектында урнашкан универсам тукталышы хәзер шулай атала. Шунда Чаллыда универсам дип аталучы 2 тукталыш бар иде. Аларның берсе автозавод проспектында урнашкан булса, икенчесе Бест бистәсендәге базар янында иде. Бу карарны шәһәрдәшләр мөрәҗәгатеннән соң топонимика буенча комиссия кабул итте. Чаллы яна беренчеләр рәтендә бүген шәһәрдә яшь армияләрнең тәүге слеты үтте. Ватанана мемориалы янына республиканың барлык шәһәр районнарыннан делегатлар җыелды. Исегезгә төшерәм, әлеге оешма Татарстанда агымдагы елның 28 маенда барлыкка килде. Ул балалар һәм яшүсмерләрнең Россия күләм яшь армияче хәрби патриотик иҗтимагый хәрәкәте составында. Слетта хәбәрчебез Лейсан Ханова булып кайтты. Ватан-ана мемориалы янында патриотик чаралар еш була. Яшь армияче слетыда нәкъ биредә оештырылды. Ул беренче тапкыр үтә. Чаллыга бөтен республикадан әлеге оешманың командирлары, барлыгы 67 кеше җыелды. Бүген алар тантаналы төстә ант кабул иттеләр. Всегда быть верными своему отечеству и юноармейскому братству. Клянемся. Соблюдать устав юнармии, быть честными юноармейцами, следовать традициям доблести, отваги и товарищеской взаимовыручки. Клянемся! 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 Клянемся!
Яш армияшы әлі ұйышып қына келуші харакат бірінші слетның шолда өтуі ұшырақлы түгел. Шәһәрдә патриотик тәрбие яхшы алып барыла. Нам необходима объединяющая сила. Нам необходимо помнить свое прошлое. Нам необходимо помнить своих героев. Без истории не будет будущего. Страна будет великой только тогда, когда в ней будут жить люди. Шын көңілдән илен яратушы кешеләр булса гына Россия көчле булачак. Андый кешеләр тәрбияләү зур бурыч. Ул гаиләдә башлана, дәүләт сәясәте белән төгәлләнә. Бүген без зур тантана шаһитләре булдык. Яшьләр патриотик тәрбия алырга тели. Яшь армиячыларның үз киемнәре дә бар. Аларның футболкаларына бөркет һәм йолдыз сурәте ясалган. Яшьләрнең күбесе әлеге хәрәкәткә эзләү отрядларыннан, кадетлар сафыннан килүчеләр. Я считаю, что это действительно нужно. Это воспитает в нас патриотов настоящих. И я призываю всех участвовать в таких мероприятиях. В первую очередь, патриотизм. То, что мы будем сейчас помогать людям, ветеранам труда, ветеранам Великой Отечественной войны. В Чевунинском 10 человек, с нашей школы, с Кадетской 82-й. 10 человек собрали отряд. Яшь армиячылар хәрәкәтенең киләчәге өметле дип белгечләр. Аларның сафы якын киләчәктә тагын артырга тиеш. Мы вступили в российское движение школьников. Без мәктәп укучыларының Россия хәрәкәтенә кушылдык. Бүген республикада 50 мәктәп пилот проектына кертелде. Аларның һәрберсе базасында яшь армиячылар отрядлары булдырылачак. Тик бу отрядлар Россия хәрәкәтенә керүчеләрдән генә торачак дигән сүз түгел. Исемлектә хәрби тарихи клублар да, кадетлар да, эзләү отрядлар да бар. Шолда отряд 35-нче мәктәп базасында оешырга тиеш. Бу пилот проектына кертелгән шәһәрдәге бердән-бер мәктәп. Инде сентябрь ахырында укучылар Казанда яшь армиячылар слетында катнашачак. Лесен Ханова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Патриотик тәрбие һәм гражданлык активлыгы турында бүген мәгариф хезмәткәрләренең республика конференциясендә дә сөйләштеләр. Укытучыларның традицион киңәшмәсендә фән һәм мәгариф министры Энгель Фәттахов республика шәһәр районнарыннан вәкилләр катнашты. Шәһәр балалар һәм яшьләр сараенда делегатларны биюче чаллы проектында катнашучылар каршы алды. Алар татар биюе һәм вальс башкарды. Шулай ук вәкилләрне укучыларның шәһәр советы эшчәнлеге белән дә таныштырдылар. Август киңәшмәсенең чаллыда үтүе очраклы түгел. Бөгелмәдән генә калышып, шәһәр мәгариф учрежденияләре арасында белем бирү күрсәткечләре буенча 2нче урында. Яңа уку елында да мәгариф системасы алдына мөһим бурычлар куела. Без республикабызның кайсы гына мәктәбендә, кайсы гына районында, ул районы буламы, Казан шәһәреме, Чаллы шәһәреме, без балаларыбызга югары сыйфатлы белем бирергә тиеш. Әлбәттә, безнең федераль стандартлар бар. Төп мәсьәлә булып кала безнең кадрлар мәсьәләсе. Директорлар белән тәэмин итү, укытучылар белән эшләү, кадрлар белән эшләй торган бик күп проектлар бар, аларны тормышка ашыру. Министр Чаллыда мәгариф эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Шул ук вакытта законсыз акча җыю очраклары турында мөрәҗәгатьләрнең күп булуын билгеләде. Яңа уку елында мәктәп бакчаларына махсус комиссия тикшерәчәген вәгъдә итте. Укытучыларның август киңәшмәсе 19 августта Лоиш районында дәвам итәчәк. Анда Татарстан президенты катнашу көтелә. Ә инде 21 августта Казанга Россия төбәкләреннән татар теле мөгаллимнәре җыелачак. Башкалада милли мәгариф үсеше турында уртага салып сөйләшәчәкләр. Сез шәршәмбе яңалыклары карадыгыз, яңалыклар белән кызыксыныгыз, сау булыгыз.